Район мәдәният йортында укытучы һәм остаз йылын ябу тантанасы булып үтте. Шарага укытучылар, тәрбиячеләр, ветеран мөгаллимнәр чакырылы иде. Лайыклылар тәбрикләнгәннән соң халык мәгариф маҗаралары дип исемләнгән моноспектакльне тамаша кылды. Укытучыларның вальсы белән башланып киткән бәйрәм шунда ук аның бик күңелле һәм үзенчәлекле булачагын сиздерде. Котлау өчен беренчеләрдән булып сәхнәгә күтәрелгән район башлыгы игелекле хезмәт ияләренә мөрәҗәгать итеп, лаеклыларны тәбрикләде. Сездән торабыздан киләчәк тормышыбыз. Һәм инде аның нәтиҗәләрен без сезнең зур хезмәтегезне көннән-көн тоябыз. 6 еллар bizning xalqimizning bugungi kunda professional bo'lgan, ham inде foydalana эшләмәсеннәр, Alloh savolan deb dam tuta turgan yigitlarimiz, qizlarimiz, o sizning kundalik ishlaringiz. Endi bizning rayonimizdan chiqqan bilgichlар, yetakchilar, bu sizning zo'r xizmatingiz. Мәгариф өлкәсендәге нәтиҗәле хезмәтләре, яшь буынга белем һәм тәрбия бирүдә ирешкән уңышлары өчен район башлыгының мактау грамотасы белән 2, рәхмәт хаты белән 4 мөгаллим бүләкләнде. Ел укытучысы бәйгесенең район этабында җиңү яулаган 17 мөгаллим дә мактау грамотасы белән символик бүләк кабул итеп алды. Елның яшь укытучысы бәйгесендә уңышлы чыгыш ясаган 8 яшь укытучы, тәрбия өлкәсендә хезмәт куючы 5 педагог, 5 тәрбияче, директор һәм урынбасарлар тәбрикләнде. Укытучылар һәм остазлар елында мөгаллимнәребезгә багышланган бик күп чаралар үтте. Күп кенә хәл итәсе мәсьәләләр дә төптән каралып үз шишелешен тапты. Алар үзләре дә сынатмады. Төрле бәйгеләрдә катнашып призлы урыннарга чыктылар. Бүләкләнүчеләрнең берсе Рушания Хафизова, мәгарифтәге уңышлары өчен күкрәк билгесе иясе. Быел тәрбиячеләр арасында үткән республика бәйгесендә катнашып, иң милли тәрбияче номинациясында 2нче урынны яулый. Мин инде укытучылык һөнәре белән башлаган идем үземнең стажымны. 33 елы укытучы буларак үткәрдем. Инде менә шулай килеп чыкты. Бүгенге көндә шулык система инде ул. Балалар бакчасында тәрбияче булып эшлим. Балаларыбыз бик актив, төрле конкурсларда катнашабыз. Үзләрем бары тик яхшы яктан гына күрсәтәләр. Районыбызда барлыгы 874 укытучы, 484 тәрбияче эшләй. Алар чын мәгънәсендә талантлы һәм максатчан белгечләр. Сәләтле педагогларыбыз балаларга бар күңелен биреп хезмәт куя. Минем эш стажым 33 ел. Укытучы һөнәрен сайлауым очраклыгына түгел. Безнең әниебез укытучы булды һәм без эш бер туганда укытучы һөнәрен сайладык, укыдык. Бүгенге көндә мин үзем укытучы дефектолог булып эшлим. Балалар белән эшли алуыма бик сөенәм. Хәзерге заман таләпләренә туры килә торган, үзебезнең мәктәп-интернатта эшләп балаларга белем һәм тәрбия бирү өстендә эшлим. Үз белемемне күтәрү өстендә күп эшләр эшләргә туры килә инде. Үзенчәлекле балалар белән эшләү ул үзе бер мөгъҗиза һәм без балаларны аңлап, санап, яратып эшләргә тиешбез. Дефектолог һөнәре ниндирәк ул? Укытучы дефектолог ул үзе психолог та, логопед та булырга тиеш. Һәм үзе ул укытучы һөнәрен дә яхшы белергә тиеш була. Ул баланың кимчелекләрен күрә алып, аңа дөрес юнәлеш бирү өстендә эшли. Бәйрәм мәгариф маҗаралары дип исемләнгән моноспектакль белән дәвам итте. Төмән шәһәрендә яшәүче егет радиодан Саба районына укытучы кирәк дигән белдерүне ишетеп, кайтырга карар кыла һәм юлга кузгала. Районга көчле генә тарих укытучысы кирәк дигәнне. Көчле кая куярга да белеп булмый, Сезгә бараргамы, кайтарга да буласызмы? Миңа барырга гына кирәк. Барып эшләп карыйм әле, күз күрә. Төп
рольны башкаручы Айнур Гәрәев районның һәр мәктәбеннән мәгариф идарәсе җитәкчесен эзли, ләкин күпме генә тырышса да аның артыннан куып җитә алмый. Директорлар белән аралаша, мәгариф системасындагы вазгыять белән таныша. Махсус шушы чара өчен иҗат ителгән, беркемне дә кабатламаучы, нечкә юмырга бай тамашаның Соба сәхнәсендә соңгы елларда әле булганы юк иде. Сценарий авторы Илнар Хаҗиев. Ел ахырында инде миңа тәкъдим белән чыктылар. Шушы укытучы һәм остаз елын тантаналы рәвештә нокта кую буенча ничек иттереп, матур иттереп төгәлләп була, шушы концерт форматында дип әйтикме яки театр форматындамы дип без аны инде уйлашкач, бергә утырып, Гөлназ Тагировна безгә тәкъдим итте шушыны, һәм без Дилә Расимовна, аннары Саба гимназиясының татар теле укытучысы Мөршидә Саубановна, шуның белән бергә утырып, өчебез аның инде төп идеясы менә бүгенге шушы моноспектакль форматында бара ул безнең әле Маңарчы безнең районда инде күрелмәгән формат дип әйтик моны, безгә моны тәкъдим итте Мөршидә Саубановна. Менә моның сюжетын. Һәм инде шуңа нигезләнеп, мин сценарий төзедем. Монда инде безнең катнаша мәгариф идарәсе хезмәткәрләре, мәктәп директорлары һәм укытучыларыбыз, педагогларыбыз безнең райондагы. Бу инде күбрәк безнең уен көлкегә корылган. Бу моноспектакль, аның исеме атала мәгариф маҗаралары дип. Көндәлек безнең яшәешебез, тормышыбыз, безнең эшебез, безнең хезмәтебез шушы моноспектакльгә инде барысы дагы салынган. Тамаша соңында түмән кунагы мәгариф җитәкчесен Соба сәхнәсендә укытучылар елын ябу тантанасыннан эзләп табып, чынлыкта мин эшкә түгел, тәҗрибә уртаклашырга кайттым дип, чын дөреслекне әйтеп салды. Кызыклы тамаша залда утыручыларны эштән ял иттерде һәм кайбер проблемаларга бераз гына булса да юмор белән карарга кирәклеген аңлатты. Быел гына эшләнә чаралардан безнең инде яшь укытучыларга, стаж алган укытучыларга республика күләмендә грант әзерләгәч, ул күләмендә ай сайын грант барлыкка килде. Бу 3 ел дәвамында бирелә, 3 ел стажга. Бу бер районда да юк. Bizning rayonda Aritma jilyo bizning rayonda madaniyaga kerak bu endi yoshlar uchun тоже muhim e'tibor etsangiz bitta rayonlarda da berisiz, chet regionlarda da borasiz. Bizda hatto avtobuslar bolalarni krujoklarga yetkazib, yoshga yetkazib, ham boshqalar birgina jedlikda yo'q. Ko'paytirib boshqa ya teoristlik deb aytdik. Bu endi shulay gina o'quvchilarning o'sha va to'lov uchun ateliyalarning birlashib rayon ko'taradi. Bu тоже birgina rayonda da yo'q. Shunga ko'ra bo'lgan qadar bilib, motor etib ishlarga yaxsin. Endi bizning yoqdan shundan da ko'rsatkichlar yildan yil zo'rayadi deb aytdik. Алдыңғылар әдінде барабыз, концерттеріне қарасақ та, белгілі енді sizning коллективның әтиелерінің зор тұрыш қызметі һәм шушының барысы үшін де sizге бик зор рахмет әйтеп кетем. Тантана соңында тагын 7 мөгаллим мәгариф идарәсенең грамотасына ия булды. Укытучылар педагогик традицияләрне дәвам итүчеләр, укучыларның акыллы остазлары, яшь буынга укытуның уникаль тәҗрибәсен тапшыручылар. Саба районы мәгариф системасының үз традицияләре һәм үзенчәлеге, яуланган җиңүләре, әле тагын ирешәсе уңышлары бар.